Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алгатыба койбер темалар турында. Шәһәрдәшләр фатирда артык иссе булуга зарлана. Тәрәзә ачып урамны җылытмас өчен кемгә мөрәҗәгать итәргә? Элеватор тауында яңа урнаштырылган баскетбол мәйданын сүткәннәр. Ни өчен Гүзәл Габдуллина ачыклады. 12-нче шәһәр татар китапханәсендә Чаллы язучысы Фәүзия Бәйрәмова белән очрашу узды. Бирдә аның яңа китабы тәкъдим ителде. Әлеге очрашудан Мәрьям Файрушина. 40-01 йортында яшәүчеләр фатирларда чыдап булмаслык иссе, шуңа тәрәзәләр ачык тора дип зарлана. Октябрь ае өчен түләүләр дә күбрәк киләчәк дип борчылалар. Бу очракта кемгә мөрәҗәгать итәргә алдагы сюжетта. Кайберәүләр фатирдагы температурага зарланмый, салкыннан кергәч рәхәт кенә диләр. Уңайлы, яхшы, Аллага шөкер. Ла илаха илlallah Мөхәммәд Расулуллаһ. Яхшы әйбәт. Ә менә шул ук йортта яшәүче икенче берәүләр чыдап булмаслык иссе ди, көн дәвамында тәрәзәләрен ачык тоталар. Некомфортно, теплее бы. Тепло поменьше. По-моему, очень много. Окно открывается? Открываем, да, открываем. Жарковато, конечно. Можно бы поменьше тепла. Вот сейчас, в настоящее время, пока тепло. Нормативлар буенча фатирда 18-22 градус жылы булырга тиеш. Һәр йортның да подвалында индивидуаль җылыту пункты урнаштырылган. Температураның нинди булуы шуңа бәйле. Отдельно квартиры регулировать невозможно, потому что у нас вертикальная система отопления, и это можно регулировать по подъездам, соответственно, как-то один подъезд больше подать теплоноситель, другой меньше, или же сделать это централизованно по всему дому. Баш энергетик сүзләренчә, җылылык әле тапшырылды гына. Шуңа беренче 2 көндә нормадан тайпылышлар күзәтелергә мөмкин. Әгәр җылылык буенча сораулар туса, идарә итүче оешманың диспетчер хезмәтенә шалтыратырга кирәк. Гүзәл Габдуллина, Элдар Шәйдуллин, яңалыклар. Элеватор тауында яшәүчеләр яңа урнаштырылган баскетбол мәйданында бер тапкырда уйнарга өлгерми кала. Шул ук поселокта яшәүче Ират мәйданны сүтеп ала. Сәбәбе балалар тавышы кумаучалый. Поселок халкы бу хәл белән килешергә теләми, спорт мәйданы өчен көрәшергә уйлыйлар. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Баскетбол мәйданында тимер баганалардан шыкырлар гына калган, уен өчен махсус линияларда ясарга өлгермәгәннәр. Бу мәйданны булдырыр өчен 100 меңгә якын акча тотылган. Берлеше җирле үзидарә рәисе җиңгән грант акчасы, җирле эшмәкәрләр дә булышкан. Хәзерге көндә урнаштырган ик, бөтен эшләре балалар жал итәләр. Үткән атнада суббота көнне хозяины каяндыр кайтты да, миңа балалар тавышы кумашаулый дип, бу площадканы кисеп атты, халык күреп торган. Менә булай порядок сакланмаса, безнең элеватор тауында киләчәктә бу элементларны да кисәчәкләр. Поселокта балалар өчен ял итү зоналары аз, нигездә шәхси йортлар янында хуҗалар үзләре ясый. Кызылтау мәдәни үзәк янында урнашкан мәйдан барлык балаларны берләштерә. Баскетбол мәйданы спортка мәхәббәт уятырга да ярдәм итәр иде дип сөенгән иде авыл халкы. Әмма сөенечләре озакка сузылмады. Менә бу баскетбольный оборудованиены урнаштырганда мин үзем дә булдым. Шул кадәр сөенеп ул балалар, ул яшьләр рәхәтләнеп сөенеп, тиз генә дип ясап куйдылар. Хәтта бу аларның тавышын да ишетмәде бер нәрсә. Ул анда тормый да. Элеватор тауында яшәүчеләр тимер трубалар кисүчене фотога да төшергән, аннары полициягә гариза язган. Эчке эшләр идарәсенең матбугат үзәгендә бу башбаштаклык матдәсе дип аңлаттылар. Моның өчен 80 мең күләмендә штраф, мәҗбүри эшләр яки 6 айга кадәр иректән мәхрүм ителү каралган. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татар әдәбияты һәм туган якны өйрәнү китапханәсендә Чаллыда яшәп иҗат итүче Фәүзия Бәйрәмованың яңа китап тәкъдир итү кичәсе узды. Бирегә зал тутырып күп санлы китаплар авторының иҗатын яратучылар килде. Китапханәдә хәбәрчебез Мәрьям Файрушина булды. Чынлап та бу бик катлаулы китап. Бу минем 48-нче китабым. Бәлки иң авыры да бу. 12-нче шәһәр татар китапханәсе төрле яшьтәге китап сөючеләр белән тулы. Әлеге кичә Фәүзия Бәйрәмованың 2018 елда басылып чыккан Гөләйзә романына багышланган. Китапны язырга җиңел булмады дип, күп вакытны архивта үткәрергә туры килгән. Әсәр 1838 елларда татар халкының дине һәм милләт булып яшәү хукукы өчен барган көрәше турында. Гөләйзә романында тасвирланган хәлләр алар бөтенесе архивларда сакланып калган. Бу безнең милләтебезнең фаҗигалы тарихы. Монда керәшен һәм мөселман дине тоткан татарларның ничек итеп аерылулары, ничек итеп бер-берләрен
ярдәм итәргә тырышулары. Яңа китап белән танышырга төрле тамашачы килгән, биредә олылары да, яшьләре дә бар. Гөлайзаны мин бер утыруда укып чыктым. 311 бит ул. Иртә беләнгә кадәр укыдым. Ул тетрәнеп укыйсың, елыйсың. Менә үземнән чыгып әйтәм. Беренче бүлегендә менә язмыш аның бара инде, икенче бүлегендә хатын-кызларның ничек итеп динне алга алып барулары, иманга өндәү, намаз укырга өндәү кебек инде. Өченчелеше тагын язмышка әйләнеп кайтып, менә бик авыр. 12-нче шәһәр татар китапханәсендә алдагы көннәрдә дә төрле язучылар белән очрашулар булачак. Чираттагысы Айгөл Әхмәтгалиева белән. Мәрьям Файрушина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Халыкара өлкәннәр көне уңайыннан шәһәрдә махсус декада бара. 10 көн дәвамында Чаллының мәгариф учреждениеләре, предприятиеләре, мәдәният, спорт һәм социаль яклау учреждениеләрендә 50дән артык зур чара үткәрү планлаштырыла. Шәһәрдә яшь буенча 131 меңнән артык пенсионер гомер итә. Өлкән буын декадасы кысаларында 100 яшьтән арткан өлкәннәрне һәм юбилярларны хөрмәтләү булачак. Дәвалау профилактика оешмалары тарафыннан мәгълүмати консультация хезмәтләре күрсәтеләчәк. Шулай ук район администрацияләре хәйрия акциялары оештыра. Әйтик, тимурчылар отрядлары, яшьләр оешмалары, өстәмә белем бирү учреждениеләре ялгыз пенсионерларны яшелчә һәм җиләк җимеш белән тәэмин итү, фатирларны җылытырга булышу буенча игелекле эшләр вакыты акциясында катнашачак. Кадерле өлкәннәребез, сезне чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Сезгә ныклы сәламәтлек, шиксез шатлык, балаларыгызның игелеген күреп яшәвегезне телибез. Гомер көзегез матур, кыяшлы булсын, сау сәламәт булыгыз, бәхетле картлык кичерегез. Бүген өлкән яшьтәгеләргә бушлай юридик ярдәм күрсәттеләр. Чара халыкара өлкәннәр көне уңаеннан оештырылды. Иртәнге 8дән алып көндезге 3кә кадәр шәһәрдәшләрнең сорауларына пенсия фонды белгечләре, нотариуслар, адвокатлар, суд приставлары җавап бирде. Кабул итү 3-18 адресы буенча Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчәсендә оештырылды. Пенсионерларны алдан язылу буенча кабул иттеләр. Мне дорожные не платят. Я работала, в апреле уволилась. И вот с апреля месяца у меня нету начислений. Сама хотела сходить в пенсионный. Может, заявление надо писать. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Ит һәм казылык эшләнмәләре, сөт продукциясе, хуҗалык товарлары, көнкүреш техникасы һәм текстиль барысында бер урында һәм кулай бәядән алып була. Светофор кибетендә товарларның киң ассортименты тәкъдим ителгән. Санап китсәң 2000 төрдән артык. Отышлы бәяләр һәм атналык акциялар берәүне дә битараф калдырмый. Светофорда яңа бәрәңге дә сатыла. Тиздән кибет киштәләрендә суган һәм кәбестә уңышы да барлыкка киләчәк. Кулай бәядән сыйфатлы товарлар сату Россиядә урнашкан светофор сәүдә шелтәренең төп эш юнәлеше. 2000ннән артык товар арасында һәрбер килгән кеше кирәкле һәм файдалы булганын таба ала. Светофор кибетендә товар хакы базар бәяләреннән арзанрак булуы белән аерылып тора. Биредәге түбән бәя продукциянең сыйфатына берничек тәэсир итми. Я живу за городом и раз в неделю приезжаю за покупками в магазин «Светофор». Каждый вторник и четверг сюда привозят мясо. Посмотрите на кусочки, душа радуется. А цена просто сказка. Ломоносов урамы 1А адресы буенча урнашкан кибеттә күп төрле азык-төлек сатыла. Ит һәм итле деликатеслар, казылык, сөт продукциясе, ярмалар һәм тәм-том әйберләре. Арзан бәядән хуҗалык һәм автомобиль өчен кирәк-яраклар, көнкүреш техникасы, тукыма һәм башка кирәкле вак-төякне табып була. Светофордан берни алмыйча китү авыр. Я часто прихожу в магазин «Светофор». Каждую неделю здесь проходят разные акции. Одна самая популярная – это товар по рублю. Очень помогает сэкономить семейный бюджет. Мне очень нравится приходить в этот магазин «Светофор». Здесь очень низкие цены, что немаловажно для нашей семьи. Җитештерүчеләр белән турыдан-туры эшләү һәм минималь өстәлгән бәя. Бу киштәдә торган товарга кулай бәя куярга ярдәм итә. Биредә һәрбер гаилә бюджетына зыян китермичә күңеленә ятышлы товар таба ала. Кибетнең төп шигары бары отышлы бәяләр генә тәкъдим итү. Бүгенге менә шулар, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз. Артистлар күп, ләкин ул берәү. 1 ноябрьдән 5 ноябрьгә кадәр Яр-Чаллыда Сарасадыкова концертлар залында Салават Фатхетдиновның 30-нчы сезон юбилей концертлары. Башлана кичке сәгать 7-дә.